Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Мондый хәлне әле күргәннәре булмаган. Тауык йомыркасы кадәр бит ул булып алды вакыты белән. Сорман районында яуган боз нинди зыян салган? Филүзә Хәмидуллина. Юлларны карап тоту мәсьәләләре һәм ни өчен балалар руль артына утыра. Нам осталось только дождаться, когда у нас автобус с детьми упадет с этого моста в реку. И мы потом будем говорить, почему же у нас опять произошло такое дорожно-транспортное происшествие. Юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү комиссиясе утырышыннан Илгиз Шәкүров. Тукай районы Әҗмәкәй авылында 5 яшьлек кызга этләр ташланган. У ребенка лицо в крови. Әлеге хәл ни рәвешле килеп чыга? Проблеманы Руслан Сунҗинов өйрәнде. Танклар пычрактан да, тирән су астыннан да 10 саат кына үтә. Баштак үткәнче бер шылдыра, куркасын. Асуга кергәч уже все бөтен булган мандражлар бетә, уже худы белә бара. Полигонда тирән су астыннан үтүче танкларны Илдар Сафиуллин да күреп кайтты. Алар яздан бирле яңгыр көтә, әмма аның урынына көчле боз ява. Сарман районының 120 шәхси хуҗалыгында кичәге яңгырдан килгән зыянны исәплиләр. 20 минут яуган боз бакчаларда бер нәрсә дә калдырмый. Быел уңыш булмаячак ди авылда яшәүчеләр. Боз хуҗалык кырларына да эләгә. Монда көзге бодайга зыян тигән. Башта Казандагы көчле яңгырлар, хәзер Сарманда боз явы, кайбер районнарда апрельдән бирле кырылык. Булар нәрсәгә бәйле? Филүзә Хәмидуллина белгечләрдән сорады. Мин машина өчен борчылам инде. Видеода җүнләп күренми бага инде. Балалар кар белән уйный, машиналар боз йөреп йөри. Бу шаяру түгел, Сарман районында булган чынбарлык. Анда кичә көчле боз яуган. 50 минут яңгыр яуды. Карым тып-тып боз чыга башлады. Нәрсә эшләргә? Йөгереп чыктым. Илдар Госманов бу вакытта өйдә була. Ишек алдындагы машиналарны келәмнәр белән капларга җитешә. Машиналарны капламаган булсам, бу терзәләрен, капотларын, бүтән җирен күзгүләрен бәреп бетерәем машинаның. 2 машинаны да монда сервизларга илтеп биреп, монда бер 100 меңлек үчереп точно була миңа. Техникага берни булмый, менә бакчадагы яшелчә җиләк җимешне коткарып кала алмыйлар. Иртә утырткан помидорлар шау чәчәктә иде. Менә шул помидорлардан менә нәрсә калды. Тагын 5 су бәрәңге, 2шәр түтәл суган кәбестәләр, бөтен бакча оппак боз астында. Мондый хәлне күргәнем булмады. Бозны чиләкләп җыеп алырлык иде ди хуҗабикә. Төнгә эреп бетмәгән иде. Әле урыны белән боз яткан урыннар бар иде. Көчле булды, калын ятты, калын яуды, күп яуды. Чиләкләп менә яңадан туктагач йөрдем инде. Кәлүшергә керәдер инде ул. Шутыр йөрисең иченнән. Бөтен авыл халкы уңышсыз калган. Гел әкәмәт зур йомырка сарысыннан да зуррак бере башлады тәрәзәләргә. Халык әлеге яңгырны яздан бирле көтә. Авыл өстендә күренгән болытларга башта сөенсәләр, аннан инде көенәләр. Боз шул дәрәҗәдә көчле ява. Хәтта хәзердә җирдә эзләре бар. Монда 100 гектарлы көзге будай басуы. Боз авыл хуҗалыгы кырларына да зыян китерә. Бу көзге будай басуында уңыш 5%-ка юкка чыкты ди районның баш агрономы. Бу инде ана шул покалы яшел. Әле безнең самый калашини фазасы бу. Менә сәкә чаба башлаган вакыты көзге будайның бушынлык белән сокланып калган. Әгәр дә инде җитешкән вакыты булса, монда бик күп зыян килгән була иде. Бозлы яңгырның шулай озаклап явуына нәрсә сәбәп булган? Барына да аномаль җылы яз гаепле ди белгечләр. Проходила сложная довольно фронтальная система. Отлаулы фронталь система уза 5 чакрым биеклектә салкын, җирдә җылы, шуңа да һавада кристаллашу процессы бара. Хәзер бит җирдә 25 градус җылы һава агымы астан өскә китә. Шуңар яңгырлы хәтта бузлы болытларны хасил итә дә инде. Шуңа Казанда да көчле яңгырлар булды. Хәзер температура нормадан берничә градуска югарырак. Бу атнада ни бары кыска вакытлы яңгырлар гына көтелә. Сарман районыннан Филүзә Хәмидуллина, Юлия Гоголева, Ирек Хәбибуллин, Яңа гасыр каналы. Балалар исерткеч ичемлек кулланып руль артына утыра. Мәктәп автобусларында йөрү куркынычсыз түгел, юллар тиешле таләпләргә туры килми. Бүген Югарыслан районында юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү комиссиясенең күчмә утырышы узды. Июнь башыннан район юлларында килеп чыккан һәлакәтләрдә 4 кеше үлгән. Бүген аларның сәбәпләрен ачыкладылар һәм юлларның торышы буенча табылган гаеплеләрне атадылар. 3 кеше үлә, тагын 2се реанимациядә. Якшәмбе көнне Түбән Услан авылы янында килеп чыккан авария бөтен Татарстанны тетрәндерде. 16 яшьлек яшүсмер идарәне югалта һәм машина юл читенә очып чыга. Ул көнне бер төркем яшьләр туган көндә күңел ачкан. Иртән 3 егет һәм 2 кыз хуҗасыннан сорамыйча автомобильгә утырып китә. Руль артында машина йөртү таныклыгы булмаган бала. Ваемсызлык менә шундый фаҗигагә китерә. Проведение комиссии в Верхнеуслонском районе, конечно,
способствовал как раз вот эти происшествия. Юл хәрәкәте иминлеген тәэмин итү комиссиясенең чираттагы утырышы югары Осланда уза һәм бу очраклы түгел. Июнь аеның 9 көне эчендә районда 3 авария булган, 4 кеше үлә. Второй ДТП с несовершеннолетним. Күптән түгел яшүсмер скутерда барганда идарәне югалтып, юл читендәге тимер коймага бәрелә. Кызганыч үлә. Ул исерек хәлдә булган дигән фараз бар. Экспертизадан соң төгәл мәгълүмат билгеле булачак. Балаларның исерткеч эчемлекләр куллануы гына җитмәгән, алар әле руль артына да утыра. Моңа чик кую өчен ашыгыч рәвештә карар кабул ителгән. Со следующей недели, с понедельника. Киләсе атнадан мәктәпләр гаиләләрдә нинди транспорт чарасы барлыгы турында мәгълүмат җыя башлый. Бу мәктәп яшендәге балалары булган һәр гаиләгә кагыла. Бәлки шулай без әти-әниләрнең бу мәсьәләгә игътибарын арттыра алырбыз. Балаларның үлеме һәм аннан соң уздырылган тикшерүләр тагын бер проблеманы ачып салган. Ул мәктәп маршрутлары. Югары Осландагы беренче мәктәпнең автобусы балаларны асфальты булмаган күпер аша йөрткән. Бу куркынычсызлык таләпләренә туры килми. Нам осталось только дождаться, когда у нас автобус с детьми упадет с этого моста в реку. И мы потом будем говорить, почему же у нас опять произошло такое дорожно-транспортное происшествие. Юл хәрәкәтләрен булдырмый калу юлларны карап торуга да бәйле. Мәсәлән, Югары Осландагы авария урынында 19 таләп үтәлмәгән. Татарстанда һәр 3нче хәрәкәт шундый юлларда килеп чыга ди ЮХИДИ башлыгы. В любом случае, значит, руководитель полкома... Башкарма комитет җитәкчеләре районнардагы юл хәрәкәте иминлеге комиссиясе рәисе вазифасында башкара. Таләпләргә туры килмәгән юлларда эшләр алып барылырга тиеш. Финанслау кирәк булган очракта ярдәм сорап мөрәҗәгать итегез. Бүген Югары Осланның мәгариф идарәсе алдында да яңа бурычлар куелды. Аерым алганда мәктәпләрдә юл йөрү кагыйдәләренә багышланган тәрбия чараларын арттырырга. ЮХИДИ башлыгы сүзләренчә, бу районның яшь инспекторлары республика буенча 18нче генә урында, ә һәр нәрсәнең нигезе балачакта салына. Югары Ослан районыннан Илгиз Шәкүров, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы. Алабугада полиция хезмәткәре 2 баланы үлемнән коткарып кала. Кызларның бу вакытта су кырында уйнап йөрүе була, ә хокук сакчысы гаиләсе белән узып бара. Балаларның суга егылуын күргәч, буага сикерә, икесен дә алып чыга. Ул бүген коткарган кызларның хәлен белергә Алабуга хастаханәсенә килде. Үзе Әлмәттә эшли. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы ир-атны хәзер бүләккә тәкъдим итмәкче. Әлеге коткару кыйссасы турында Илдар Сафиуллин репортажы. Суга китәләр, чыгалар, китәләр. Ленар Дәүләтшинның Алабугага беренче мәртәбә килүе булган. Шишкин буаз тирәсендә гаиләсе һәм энесе белән йөргәндә судан ярдәмгә чакырган тавыш ишетеп ала. Ул ярдәм итәргә ашыга. 2 баланы коткарган мизгелләрне янәшәдәге бинадагы камера төшереп алган. Суга сикердем дә инде балаларны чыгардым. Башта берсен суда калган, анасы кичесен инде. Хәлләр начары шул. И племянник звонит икән скорыйга чакыртты улларны. Ул көнне апалы сеңелле 9 һәм 11 яшьлек кызлар суда аякларын чылатырга уйлый. Кичкенәсе таеп китеп елгага егыла. Апасы аны коткарырга дип суга сикергән. Икесе дә йөзә белмиләр. Ленар Ирикович, как бы даже вот, например, если бы был чуть подальше, то есть... Ленар Ирикович, әгәр дә сез ерактарак булсагыз, бу хәл бәлки аяныч төгәлләнер иде, чөнки су бик тонык, кызлар ләмгә чылганган булган. Кызларны саклап калучы тәртип сакчысы батырлык кылса да үзен бик тыйнак тота. Бу очракта башкача эшләү мөмкин дә түгел ди. Ул шундый урын, анда су күрә торган урын түгел ул. Анда су күргә ярмый. Он су күренә, пычрак икән. Мин үзем дә бик яхшы йөзмим инде. Шундый вакытта аның турында уйламадым да, сразу киттем, сикергән суга. Монда бит көрсен балаларын кытырырга кирәк. Бу зур трагедия булыр я. Семьяга, бүтән кешегә дә инде 2 яшь бала сакласын. Худай язмасын шуны күрергә инде. Ашыгыч ярдәм машинасы килеп кызларны хастаханәгә алып киткән. Алар инде монда атна буе дәваланалар. Они прибежали, увидели, что мы начали тонуть, кричать. Потом они увидели и нас спасли. Иртәгә кызларны өйләренә чыгарырга җыеналар. Ленар Дәүләтшин бүген хастаханәгә аларның хәлләрен белергә килде. Эссе җәйнең әле башы гына, алда каникул, балаларны күз уңыннан җибәрмәү соралар. Рөхсәт ителгән урыннарда гына су кыйнырга ярый. Апалы сеңелле Камилә белән Зәринә бу гыйбрәтле хәлдән соң су буенда бик сак булырга һәм йөзәргә өйрәнергә вәгъдә итте. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы Ленар Дәүләтшинны батырлыгы өчен рәхмәт хаты белән бүләкләргә җыена һәм кешеләрне коткарган өчен республик күләм премияга тәкъдим итәчәк. Алабуга телевизиясен берлектә Илдар Сафиуллин, Филза Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Атыш вакытында Казанның 75нче гимназиясендә булган хезмәткәрләргә 100 мең сумлык сертификатлар тапшырылачак. Бу Татарстан президенты икләмәсе буенча эшләнә. Бу хакта бүген Казан Кремлендә хәбәр иттеләр. Сертификатлар Акбарс банкы тарафыннан 64 кешегә биреләчәк. Алар бу акчаны медицина үзәгендә сәламәтлекләрен ныгыту өчен тота ала. 100 мең сум номиналлы сертификатлар әзерләгәннәр, аларны тапшыралар менә бу көннәрдә. Медицина үзәге РКБ территориясендә урнашкан поликлиника һәм стационар бүлекләргә я гимназиядә укучыларны һәм персоналны сертификатлар буенча сәламәтлекләрен яхшырта алачаклар.
Россиядә коронавирус белән авыручылар саны кисәк арткан. Соңгы тәүлектә 11699 очрак теркәлә. Бу узган көнгә караганда 1300 кешегә күбрәк. Мондый санның март башыннан бирле теркәлгәне булмый. Мәскәүдә хәл катлаулана. Сергей Собянин без көннән-көн йоктыручылар санының артуын күрәбез дип белдерде. Хәзер башкалада хастаханәләрдә урыннар санын арттырачаклар. Якын арада берничә госпиталь ачыла. Шулай ук Мәскәүнең җәмәгать урыннарында битлек кию кимәүне тикшерүне көчәйтәләр. Коронавирус белән хәл шулай ук Иркутск өлкәсендә катлаулана. Алимнәр моны җәй көне кешенең күбрәк аралаша башлауы белән бәйли. Татарстанда хәл әлегә тотрыклы. Вирусны 30 кеше йоктырган дип хәбәр итә оператив штаб, 17сен хастаханәгә салганнар. Әмма зур шәһәрләрдәге хәл бераз вакыттан безгә дә килергә мөмкин. Шуңа күрә Роспотребнадзорның барлык таләпләрен үтәргә кирәк. Вакцина ясату исә авырудан саклануның әлегә иң нәтиҗәле чарасы. Республикада 410,386 кеше ковидка каршы вакцина ясаткан, 292 меңнән артыгы икенче дозасында. Тукай районы Эжмәкәй авылында 5 яшьлек балага эт ташланган. Табибларга сабыйның йөзенә 5 урынга җүй салырга туры килгән. Хәзер аның белән психологлар эшли, прокуратура тикшерүне дәвам итә. Иң мөһим сорау: авылда этләрне тоту белән кем шөгыльләнә? Бу эш тиешенчә оештырылганмы? Руслан Хыснетдинов сорауларны җитәкчелеккә юллады. Тут просто реально главное здесь собаки. Мы тут никто. 5 яшьлек сабыйны балалар мәйданчыгында уйнаганда хаски токымлы эт тешли кызның ирене ярыла, бите таланган, йөзе тулысынча кан була. Я была на работе, когда мне написала мама девочки Гульнар. Миңа бу котышкыч хәл турында баланың әнисе хәбәр итте. Ул бу вакытта бакчада чүп утаган. Кызын өенә бер ханым кайтара. Аның бите канга баткан була. Сабыйны шунда ук ашыгыч ярдәм машинасында хастаханәгә алып китәләр. Күршеләре сүзләренә караганда кызның тәнендәге яраларны тегәләр. 5 урынга җый салырга туры килгән. Хәзер бу хәл буенча прокуратура тикшерү башлаган. Күзәтү ведомствосы җирле хакимиятның эшчәнлегенә карата бәя бирәчәк. Махсус оешмалар хайваннар белән эш итү турында закон таләпләре үтәлгәнме? Шулар тикшереләчәк. Кызның әтиянисе белән без аралаша алмадык, балаларын психологка йөртәләр диделәр. Шул ук эт элегрәк күршеләре Айгөл Ишкинага да ташланган булган. Они прибежали, Бер төркем эт минем янга килеп уратып алды. Арадагы хаски токымлысы өстемә сикерде. Шалбарны йырткалады, аяктан тешләргә маташты. Җирле халык белдерүенчә, әлеге хаски үзе янына башка этләрне дә җыя. Нәтиҗәдә алар өерләре белән йөриләр. Я специально остановился, 15 штук насчитал. Когда вот здесь вот 4 или 5 бегало, там около 15 собак бегало. Я выходила из дома с ребенком. Бер көнне бала белән урамга чыксам, 4 эт йөри. Алар безнең якка таба йөгерделәр. Баламны машинага утырттым да тизрәк качу ягын карадым. Без хаски токымлы этнең хуҗасы белән аралашырга теләп, алар яшәгән йортка бардык. Һәм монда ишекне ачучы булмады. Вольер открыт, собаки на месте нет. Где она гуляет, чем она занимается, никто не знает. И это уже не первый месяц, не первый год. Проблеманы стерильләштерү ярдәмендә генә хәл итеп булмый ди ветеринарлар. Этләр ирен булай гына туктатам димә. Одна набросилась и вторая. То есть, представляете, их 10 штук. Берсе ташланса, икенчесе дә кушыла. Күз алдына китерәсезме? Алар унлап стерильләштерү генә агрессиядән коткармый. Аны этләргә 6 айлык вакытта эшләргә кирәк. Бүген без бу мәсьәлә буенча Тукай районы хакимиятенә мөрәҗәгать иттек. Монда сукбай этләрне тоту буенча шәхси эшмәкәр Сергей Матьянкин белән килешү төзелгән булып чыкты. Ел башыннан 85 этне алып китәләр. Әҗмәкәй авылыннан быел бер генә гариза булган. Ул чакта ул этне аулый алмаганнар. Кайта торган контрактның суммасы. Ул безнең бара 402 мең. Ул менә шу 402 меңгә утвержденный тариф нигезендә инде менә расланган тариф нигезендә шушы 85 этне уже алып китеп, менә шушы инде аның Казанда һәм Дмитриевград дигән шәһәрдән бу предприниматель 2 питомниклары бар инде шушында алып китә ул этләрен. Хәзер Әҗмәкәйдә балаларны урамга үзләренә чыгарырга куркалар. Без бу хәлне алга таба да күзәтеп барачакбыз. Тукай районыннан Руслан Хыснетдинов, Валерия Новожилова, Айрат Мусин, Яңа Гасыр каналы. Казан танк училищесында белем алучы курсантлар бүген су астында имтихан тотты. Шәһәр читендәге полигонда хәрби техника белән 5 метр тирәнлектәге сулыктан узу буенча өйрәнүләр үтте. Имтиханны 112 курсант тапшыра. Бу алар өчен 3нче курстагы иң катлаулы гамәли сынау булып тора. Танклар белән су астыннан үткәндә яшь курсантлар үзләрен ничек хис итә һәм суда батмый торган танклар турында безнең репортаж. Танклар пычрактан гына түгел, тирән судан да курыкмый. 45 тонналы Т-72 танкы 5 метр тирәнлектәге сулыкка килеп кергәч, морҗа сыман 2 торбасы гына күренеп кала. Хәтта бөтен урманны яңгыратып торган көчле двигатель гөрселтүсе дә су астында юкка чыга. Тик танк туктамый. 120 метр араны ул ансат кына уза. Су астына үткәндә ничек куркытамы? Башта үткәнче бер шылдыра, куркасын. Суга кергәч уже все бөтен буга мандражлар бетә.
уже худы белә бара. Нияз Кабиров әлегенә танк ішінде су кешеуін үтті. Ул Казан егеті. Танк училищесында 3-нче курста белем ала. Бу аның су астындагы беренче имтиханы. Танк училищега кирдем. Бик ватан сугышларын карап, танк подразделениеләре бик күп эш эшләгән. Шуның белән мин кызыксынып китеп, мәктәптә укыганда ул танкларны карап, шуңа күрә кызыксындым да инде и кергә булдым Казанский танк училищега. Суга керер алдыннан танкка менә шундый махсус 2 торба беркетле. Монысы менә шундый махсус баскыч белән танкның командиры өскә менеп, барлык хәрәкәтләрен күзәтеп бара. Ә инде 2нче торба танк ишенә һава керсен өчен. Курсантлар барлык сынауларны үткәннән соң үзләренә билге алалар. Һәм тагын шунысын да әйтеп үтәргә кирәк. Курсант егетләр танкка кергән вакытта ничек кып-кыр булсалар, су астыннан чыкканнан соң да алар кып-кыр булалар. Ягъни танкның ишенә бер тамчы да су үтмәй. Танкның барлык ярыкларына су кермәсен өчен махсус май сылыйлар. Су астында берни күренми, танк белән бары тик приборлар ярдәмендә идарә итәләр. Мондый шартларда югалып калмас өчен курсантлар берничә тапкыр әзерлек узган. У нас имеется комплекс. Бездә махсус әзерлек комплексы бар. Анда курсантлар тренажер танкларга утырып үзләрен су астында сыман хис итәләр. Танк суда батып калган очракларда үзләре коткарырга һәм су өстенә чыгарырга өйрәнәләр. Су астына төшү өчен тәҗрибә генә түгел, махсус җайланмалар да кирәк. Ул бу була калса, курсант менә шушы противогазны кия һәм кеше 1 сәгатьтән артык танкта тора ала. Бүген БТР һәм БМПлар да су кишүен узды. Алар танклар кебек су астына төшми, катер сыман йөзеп баралар. Гадәттән тыш хәл булса дип коткаручылар кизү тора. Бүген 112 егетнең һәммәсе дә имтиханны уңышлы тапшырды. Уку дәвамында алар шулай ук утлы корал белән идарә итү, каршылыклар аша үтү кебек сынауларында уза. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Казан автосалоннарында сатучыларга зарланучылар орткан трейдин аша машина алам дип кем үзенекеннән кулак кага. Бу хакта Реальное время сайтында укый аласыз. Алар 3 көн дәвамында икътисад, инвестицияләр, торак коммуналь хуҗалык, төзекләндерү, халык белән үзара киңәшләшеп эшләү өлкәләрендә Татарстан тәҗрибәсен өйрәнделәр. Бүген укуны тәмамлап сертификат алдылар. Республикада социаль-икътисади үсеш һәм дәүләт белән идарә итү технологиясе дип исемләнгән курс тәмамланды. Аны КФУда Якутия, Ямало-Ненец һәм Ханты-Манси автономияле округларының җитәкче командалары өчен оештырганнар иде. Бүген ябылу тантанасында Рөстәм Миңнеханов катнашты. Вы друг друга лучше узнали, обменялись опытом, где как. Мы, наверное, тоже вместе с вами учились, не 3 региона, а 4 региона учились. Поэтому тот опыт, который мы получили в рамках нашего общения, нашей программы, он будет для всех нас полезен. Казан Евразия икътисади берлеге составына кергән ил төбәкләренең фикер алышу мәркәзенә әверелергә мөмкин. Бүген Башкалада Евразия хезмәттәшлеге конгрессы ачылышында Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәд шундый тәкъдим белән чыкты. Казанда 9нчы тапкыр Әрмәнстан, Кыргызстан, Белоруссия, Казакстан, Россия белгечләре җыелды. Алар икътисад, фән, техника өлкәсендә хезмәттәшлекне ныгыту юллары, проблемаларны хәл итү буенча фикер алыша. Яңгыраган тәкъдимнәрне Фәрүзә Мәҗитова тыңлады. Кадерле дуслар, кунаклар, халыкара конгрессында катнашучылар. Залда Евразия икътисади берлегенә кергән илләрнең фән эшлеклеләре, депутатлары. Бу форум үзара хезмәттәшлекне җәелдерү өчен яңа эш алымнарын билгеләү мәйданы булып тора. Современные вызовы наиболее эффективно решаются в тесном взаимодействии государств и народов. В рамках многосторонних глобальных и региональных интеграционных объединений это, безусловно, приоритет. Главное здесь масштабы, скорость, глубина и результативность процесса. Берләшүдә илләр арасында гына түгел, кечерәк даирә, төбәк-ара багланышларның роле зур ди Фәрит Мөхәммәдшин. Ул Казанда даими эшли торган орган булдырырга тәкъдим итә. Шулай итеп башкалана Евразия хезмәттәшлеге илләре белгечләренең фикер алышу мәркәзе итәргә мөмкин булыр иде. Россия Дәүләт Думасының Бәйсез дәүләтләр берлеге комитеты рәисе моны хуплый. Есть чем поделиться. Төбәкләргә бер-берсеннән үрнәк алырга кирәк дип саныйм. Дәүләтләр өчен бу отышлы булыр иде. Мин хуплыйм һәм Казанда Евразия икътисади берлегенең төбәк-ара оешмасын булдыру өчен тырышачакмын. Кытай егете Джан Дали 9 еллык форумда әле беренче тапкыр гына катнаша. Ул Татарстан фәннәр академиясе каршында оешкан Россия-Кытай фәнни үзәге әгъзасы. Ике ил галимнәре төрле юнәлештә тәҗрибә уртаклаша башлады инде ди. В данный момент у нас китайские компании Huawei. Кытай компанияләре сезнең республикада тикшерү үзәкләре булдырды. Кешенең йөзен сканлаштыру буенча безнең технологияләр Россиядә киң кулланыла. Якутия белгечләре дә монда. Әлеге республика кунакларын махсус чакырганнар. Татарстандагы проектлар кызыклы диләр.
Для меня, например, удивило то, что... Безнең өчен Татарстандагы социаль ипотека программасының ничек итеп тормышка ашырылуы ачыш булды. Ул предприятиеләр акча күчерүдән оешкан фонд аша финанслана икән. Бу Россиядә бердән-бер үрнәк. Аны бездә дә эшләп булыр иде. Евразия икътисади берлегенә керү илләргә үзара сәүдә итү мөмкинлеген арттыра. Проблемалардан Татарстан логистика, таможня, цифрага күчү мәсьәләләрен хәл итәсе бар диелде очрашуда. Конгресс кунаклары 2 көн дәвамында нәкъ шулар хакында фикер алышачак. Фәрүзә Мәҗитова, Александр Лобанов, Яңа гасыр каналы. Дәүләт Думасы депутатлары сайлаучылары алдында 5 еллык эшчәнлеккә нәтиҗә ясый башлады. Кичә Бердәм Россия партиясенең хисап җыелышында халык ышанычлыларына шундый бурыч куелган иде. Думаның милләтләр эшләре буенча комитеты рәисе урынбасары Илдар Гыйлметдинов бүген үз сайлау округы Яшел Үзән халкы белән очрашты. Татарстаннан сайланган 16 депутат тарафыннан Думага 600 канун проекты кертелгән, шуның яртысы кабул ителә. Алар төрле юнәлештә студентлар спорты, сәламәт яшәү рәвеше, исерткеч эчемлекләр куллануны киметү, җирле һәм аз санлы халыкларның мәнфәгатьләрен кайгырту, телләр мәсьәләсе. Уңышлы проектлардан Илдар Гыйлметдинов Казанда мәчет чиркәүләрне торгызу, Яшел Үзәндә боз сарае спорт комплексы стадион төзелешен атый. Халык мөрәҗәгатьләрен хәл итүдә президент программаларының ярдәме зур диде ул. Бассейннар, сырылар, шушык, поселоклар, аларында хәл итербез дип әйтәсем килә. Шәһәргә мәктәп кирәк, зур мәктәп кирәк, Мирный ягында зур мәктәп сөргә кирәк, ансы да булыр дигән фикерне әйтәсем килә. Балалар бакчасы. Алтайлар милли йолаларны яңарта, башкортлар тамашачыны сәхнәгә чакырып табигатькә саксыз караш проблемасын күтәрә. Бүген Казанда Нәүрүз халыкара театр фестиваленең 4нче көне иде. Быел 15нче мәртәбә үткәрелгән чара Хакасия, Алтай, Тыва халыкларының театр сәнгатенә багышлана. Үз әсәрләрен Казанда дистәләгән төбәкнең милли театрлары, шул исәптән Якутия артистлары да тәкъдим итте. Кунаклар республикабызның театр сәнгате белән дә кызыксына, нинди тәҗрибә туплыйлар, уртак темалар бармы? Алдагы репортажда. Камал театрының кече сәхнәсендә режиссер Айдар Җаббаровның «Хуш авылым» хыял спектакле бара. Залда Алтай, Тыва, башкорт тамашачысы. Нәүрүз фестивалендә алар тәҗрибә туплый. Татарстан театрлары әсәрләре белән таныша, үзләренең спектакльләрен күрсәтә. Мәсәлән, башкортлар быел Казан сәхнәсендә экология проблемасын күтәрә. Спектакль вакытында тамашачылар артистлар янында ук утыра. Үзенчәлекле алым белән кешеләрнең намусына мөрәҗәгать итәләр. Казан тамашачысы спектакльләребезне һәр вакыт җылы кабул итә, ди режиссер. Нәүрүз минең өчен фестиваль бик якын. Хатта менә бездә Башкортстанда шундай ук төрки телле фестиваль бар, туганлык дип атала. Минең нишләптер спектакльләр хатта Нәүрүздә елырак кабул ителә. Алтай милли театры исә борынгы йолаларны торгызырга булган. Россия театрларында бу юнәлешкә игътибар артты, ди Кучияк театр режиссеры. Татарстан белән бу өлкәдә юнәлешләр охшаш. Бездә националь театрларның сорагы. Милли театрларның максаты ул туган телне саклау һәм үстерү, халыкның гореф-гадәтләрен торгызу. Пандемия чорында милли үзаң тагын да ачыграк төсмер алды. Бу мәсьәләләр тагын да ныгырак уйландыра башлады. Италия, Түркменстан, Иран театр төркемнәренең дә Казандагы Нәүрүзне бик күрәсе килгән, әмма быел билгеле сәбәпләр аркасында барысы да килә алмады. Шуңа спектакльләрнең бер өлешен онлайн күрсәтәләр. Катнашучылар саны кимесә дә, фестиваль мәгънәсен югалтмады диләр. Милли тамырларга кайту ул һәрбер фестивальдә, һәрбер милли театр әлбәттә шул мәсьәләне кузгатмыйча булдыра алмый. Чөнки Нәүрүзнең минемчә төп максаты шулдыр дип уйлыйм. Югалтмаска һәм югалмаска менә бүгенге буталчык дөньяда бер яктан без берләшергә тиешбез сыман, ләкин шул ук вакытта үзебезнең кыйблабызны югалтмаска тиешбез дигән фикер белән минемчә монда киләләр дә. Нәүрүз фестиваленең 4нче көне бүген Кабан күле буенда Урам театры белән тәмамланачак. Аны Әлмәт шәһәренең Җиңел канатлар театраль төркеме яшьләре тәкъдим итә. Спектакль символик рәвештә төрки халыкларының карнавалы белән тәмамланса да, Нәүрүз әле иртәгә дә дәвам итәчәк. Үз репертуарлары белән Тыва, Таҗикстан, Түркменстан, Чуваш һәм Хакас театрлары коллективлары уртаклашыр дип көтелә. Айгөл Бәдретдинова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Бүген кояш тотылды. Ай кояш бөҗрасын каплады. Бу күренеш 3 минутта 51 секунд дәвам итте. Галимнәр аны соңгы 50 елда беренче тапкыр булды ди. Татарстанда кояш тотылуны көндезге сагать 2дә күзәтергә мөмкин иде. Бездә кояш якынча 20%ка капланды. Аны күзәтер өчен казанлылар күзле киде һәм караңгы пыяла кулланды. Әлегә шундый яңалыклар иде. Кичләрегез матур үтсен. Исән-амин булыгыз.
Исәнмесез эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңлек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Сезонлы аллергия яз һәм җәй җитү шатлыгын бетерергә мөмкин. Европа препараты Благир 3 аллергиядан котылырга ярдәм итә. Благир төймәсе авызда бик тиз эреп бетә һәм аллергияның төп билгеләре булган томау төшү, күздән яшь агу, шешенү һәм кычытынуны бетерә. Сихәте бер тәүлек буена җитә. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк-көнчыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда явым-төшемнәр көтелә. Республикабызда һава торышы тотрыксыз, кайбер районнарда яңгыр һәм боз явуы ихтимал. Урыны белән яшен вакытында көчле җил көтелә, температура бераз төшә, төньяк-көнчыгышта нибары 22 градус җылы. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Мензелеста көндез алмашынучан болытлы һава, төнлә яңгыр явачак. Киләсе атнада һава шартлары бераз үзгәрә дип фаразлый синоптиклар. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта аз болытлы һава, җилкен чыгыштан уртача тизлектә исә. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә иртән дә көндез дә явым-төшемнәр көтелә, яшен булу ихтимал. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта көн болытлы булачак, көндез җил көчәя. Яңгыр туктаганын көтеп утырган Салават күперен күрми калган ди халык мәкалләрендә. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Иннополистан фатир алырга телисезме? Хәзер бу мөмкин хәл. Кирдә яши башла форматындагы фатирлар 3 миллион 950 меңнән башлап. Ашыгы, чөнки квартирлар 15 тән азрак калган. Белешмәләр өчен телефон 500 56 59. Торак комплексның сайты jkunicom.ru. Готовые квартиры в Иннополисе от 3 миллионов 950 тысяч рублей. Заезжай и живи. Мебель и бытовая техника в подарок. Осталось всего 15 квартир. Подробности на сайте jkunicom.ru и по телефону 556 59. Успей купить квартиру в самом инновационном городе России. Миндә артроз. Балалар чит илдә операция ясау өчен түләп тә куйганнар иде. Кыйммәт булса да, уң як протез туры килмәде. Икенче операцияны көтә идем, тик кинәт кенә чит илгә чыгу шикләре ябылды. Шулай итеп мин доктор Остка килдем. Протез куярга кирәкми, хәтта авыр формалы артроз вакытында буынны яңа төр инъекция ярдәмендә саклап калырга мөмкин. Бу бит бәхет. Буынны коткарып булгач, тик кызганыч доктор Остка соңрак килдем. 2 буында исән булыр иде. Доктор Ост федераль җилтәр медицина үзәге авыр тусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм бунар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән. Казанда явым-төшемнәр көтелми, 25 градуска кадәр җылы, көнчыгыштан талган җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 754 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 49%, җирнең магнит кара тыныч. Санчи Кытай традицион медицинасының хәзинәсе, энергия бирә, иммунитетны ныгыта, йокы сыйфатын яхшырта, хәл кертә, арганлыкны бетерә. Санчи сәламәтлек һәм озын гомер чыганагы. Формлен даруханәләреннән сорагыз. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз.